Үз иҗатында кыйбласына һәр вакыт тугры калган шагыйрә. Өлкәннәр өчен булсынмы, нәниләр өчен булсынмы, һәр шигырендә милли тәрбия, милли рух. Сүзем ягымлы, мөлаем яраткан шагыйрәбез Илмира апа Шәрифуллина хакында. Бүген ул Дөнья студиясендә кунакта. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр? Исәнмесез, Илмира апа? Исәнмесез, Энҗе туганым. Илмира апа, көн саен күрешеп тормыйбыз. Шуңа күрә гади бер сораудан башлыйм әле әңгәмәбезне. Ничек хәлләрегез? Ни эшләр белән шөгыльләнеп, ниләр эшләп ятасыз? Хәлләрем Аллага шөкер, рәхмәт. Менә шулай чакырган җирләргә барам. Әле күптән түгел генә 162нче балалар бакчасында булдым Казанның. Һәм бик шатланып кайттым. Хәзер бит инде тел мәсьәләсе. Менә шушы нәни балаларның туган телдә шатлатып шигырь укулары, җырлаулары миңа шул кадәр күңелемә хош килде. Илмира апа, менә әйтеп үтәргә кирәк, сезнең шигырьләрегезне укытучылар һәм тәрбиячеләр һәр вакытта да яратып кулланалар. Менә шушы балалар белән шөгыльләнгән вакытта. Без бүген татар теленең менә ниндидер бер шундый авыр хәлдә калуын сизәбез. Сез миңа шулай тоела, сез аны һәр вакыт сизеп яшәгән. Сез бит бүген генә милли тәрбия турында, гореф-гадәтләр турында язмыйсыз. Сез гомер буе шулай язасыз. Менә бу ниндидер сиземләү каян килә бу? Ул сиземләү дип тә әйтмәс идем. Мин кичкенәдән менә шушы милли тәрбияне алганмын. Гореф-гадәтләребезгә, үзебезнең йолаларыбызга сокланып, шулар нәтиҗәсендә шулар ярдәмендә тәрбияләнгәнмен. Өйдә үк. Чөнки biz өйдә яшәгәндә ике әбекәй бергә яшәдек. Андай гаиләләр әз ул. Әткәйнең әнисе дә, әнкәйнең әнисе дә без бергә идек. Бабкайыбыз билгеле бер генә иде. Чөнки әткәйнең әтисе вафат иде. Шуңа күрә менә бу гореф-гадәтләр аннан соң минем әткәй-әнкәйдә укытучы булганлыктан гореф-гадәтләргә гомумән дә бездә кичкенәдән мәхәббәт тәрбияләнде. Күңелгә сеңдерелгән. Күңелгә сеңгән ул минем. Мин аны бер ничектеге күз аллау белән дә, ничектер сиземләү белән дә язмагандыр дип уйлыйм. Мәхәббәт үземнең булган күңелемдәге мәхәббәтемне, мөнәсәбәтемне белдергәнмендер дип уйлыйм. Менә шул уңайдан әйдәгез, менә сезнең шушы гореф-гадәтләребезгә кагылышлы берәр шигырегезне. Әйдәгез. Менә нәкъ менә өйдәге, гаиләдәге мөнәсәбәттән башлап китик. Өеңдә көтсә ярату дип атала. Көтсә өеңдә ягымлы күзләр, каршы йөгерсә кадерле сүзләр, елмайыр кояш кара төнеңдә, җылы тоелыр салкын көне дә. Көтсә өеңдә ихлас ярату, мөмкиндер анда кайгың тарату. Авыр уйларың качар, ынтылыр, шундый бер көнең 1000 алтын торыр. Көтсә өеңдә тәрбия, терәк, син диеп типсә анда һәр йөрәк. Бәрәкәт иңәр бердәм нигезгә, тәгәрәр дөньяң төздә, тигездә. Көтсә өеңдә кадер вә хөрмәт, сиңа дип пешкән ләззәтле нигъмәт. Үрнәк алып бу тату тормыштан, тәрбия күрер бала тумыштан. Әти-әниләр өчен менә дигән киңәш. Илмира апа, әйтегез әле, балалар өчен иҗат итү авырракмы, әллә өлкәннәр өченме? Ул авырлыгын, җиңеллеген аның алай үлчәп тә булмыйдыр. Менә мәсәлән, хисләнеп кайттым бит әле балалар бакчасыннан, әйме? Һичшиксез шул вакытта ул хисләрең синең бәреп чыга инде, ак кагазга төшә. Язасың да куясың. Язасың да куясың, нәкъ шулай. Икенче бер юнәлештәге тәэсир сиңа тәэсир итсә инде, икенче бер юнәлештә тәэсир алсаң, ансы инде тагын өлкәннәр өчен буламы, ул гореф-гадәтме, телме? Менә ул күрәсең я аралашудан, я шул кинәт кенә килеп чыккан көчле тәэсирдән туа торгандыр дип уйлыйм. Аны әйтеп тә булмый, ничек туганын шигырьләрнең. Әйтегез, менә шу урында балалар өчен дә бер матур шигырегезне әйдәгез, минем бит 4 оныгым бар. Аларга хисап язган шигырьләрем дә бар минем. Менә үземнең халәтемне аңлаткан берсен укыйм башта, аннан оныкларга багышланганын укырмын. Яхшы. Балалык бирдең табигать, үсмер чагымда булды. Җитү кыз идем, аннан башым уй белән тулды. Ана булдым, кызым туды. Әби булдым бүгеннән,
Бар йылдызлар кояш булып балкый кебек күгемнән. Кыдырәтең киң, эй табигать, шәфкать чыганагың киң, бер оныгым биргән бәхет, мең кояш назына тиң. Бик матур шигырь. Менә Бик зур рәхмәт шушындай матур шигырьләрегез өчен. Монсы инде менә безнең дәвәниләрнең, әниләрнең, әбиләрнең хәләте булса, хәзер әнә шул оныкларга багышлап язган шигыремне укыйм. Рәхмәт итегез. Улым, уң кулым. Зур үссен минем улым, сузып иң тәти кулын, мәми ала белсен ул, рәхмәт әйтә белсен ул. Яңгыратып өй өчен, күрсәтеп аппак тешен, нурлар чәчеп көлсен ул, хуҗа булып йөрсен ул. Белсен ярый торганны, ярамаган эшләрне, күрсен игелек кылып яшәгән дус ишләрне. Дөньяның һәр шатлыгын шатланып кабул итсен. Белсен нәсел нәсәбен, җиде буынга җитсен. Зур үссен минем улым, дәвам иттерсен юлын, эштә дә, киңәштә дә булсын һәр чак уң кулым. Амин, шулай булсын. Амин. Һәрбер менә безнең тапшыруыбызны караучы һәрбер әбинең, һәрбер әнинең балалары, оныклары менә шундый тәүфыйклы булып үссеннәр дигән теләктә дә калыйк әле без, Илмира апа. Әйе. Менә оныкларым бар дип әйттегез, 4 оныгым дип әйттегез. Әлбәттә миндә шундый сорау туа. Оныкларыгыз татарча сөйләшәме? Аллага шөкер. Аллага шөкер, мин шуңа шатланып бетә алмыйм. Татарча шаулатып шигырь укыйлар. Менә әдәби хәзинә алып барыла бит әле безнең яңа гасырда. Шунда бабалары бит инде шулай шагыйрь, язучы Фаил Шафигуллин. Аның китабы чыккачтан бик матур бер язма эшләдек без. Малайларым үзләре укып чыктылар китапны башта, үзләре сайлап алдылар, мин тәкъдим итмәдем. Синең сүзләрең ник һәрвакыт хак? Хаклыкка дустым, өйрәтте китап. Мең сорауга да син җавап таптың. Көче бу, дустым, көче китапның. Әйт, син нишисең ялгышкан чакта? Мөрәҗәгать итәм, дустым, китапка. Синең күзләрең ник һаман якты? Яратам, дустым, чөнки китапны. Гомеремдә атса соңгы таң, Аерылмас идем, дустым, китаптан. үлгәч ни була? Әйт син шул хакта. Кешеләр яши, дустым, китапта. Ул әле балаларын белү бер хәер, әмма оныкларның да белеп үсүе, ул бик шатлык инде. Дөресен генә әйткәндә. Әйе, әйе. Илмира апа, менә тагын шундый бер сорау бирим әле сезгә. Хатын-кыз яшәгән саен ул зирәгрәк була бара, хәйләкәррәк була бара, әйбет. Менә тормыш итә сезнең инде тормыш тәҗрибәгез шактый. Үзегез өчен бу тормышта нинди нәтиҗәләр ясадыгыз? Бу иҗатка гына кагылмый, гомумән. Башка нинди уйлар килә? Тагын да зирәгрәк булырга кирәк дигән уй килә. Без ничектер шундый тиз ышанучан, тиз хисләнүчән, ышанучан, артык тәэсирләнүчән микән инде шагыйрь халкы. Зирәклек, үткенлек, менә мин үзем үткенлегем булмаганга үземне үзем бераз тәнкыйтьлим дә, үткенлек җитми. Чөнки ышанасың, хисләнәсең, бөтен кеше дә шулайдыр дип уйлыйсың микән инде. Борчыласың, менә мәсәлән, минем шушы 4 онык дидем бит әле, хәзер аларның берсе армия хезмәтен үтәп кайтты. Шул вакытта инде ут эчендә торган көннәр карыйсың бит инде, мәгълүмат телевизордан да туктаусыз күрсәтеп торалар. Шул вакытларда ут эчендә яшәгән вакытларда язган бер шигыремне укып китә алам мәсәлән. Бу инде шул ана йөрәгенең, дәвәни йөрәгенең ничек дулкынлануын, борчылуын күрсәтә торган бер шигырь. Куркып торам, ачып карарга телеэкраннар сүрәтен. Тагын кемнәр кайда жан бирә, тагын кемнәр шәшә гайрәтен. Текәләмен соры битләргә, ниләр хөкем сөрә читләрдә. Бүген таңтын, тагын ни булыр? 1 сәгатьтән төшкә, кичләрдә. Йокым белән нинди гүрелте, сискәндерә җите яктылык. Күкүри икән түбәмдә, яшен генә икән бушымлык. Сәер курку,
Авыр уй хисләр солдат әнисенең иңендә. Ир балакай ил-йорт кешесе, хезмәт итә суда, диңгездә. Хезмәт итә үзен исбатлап, тугрылыгын нәсел-нәсәпнең. Югалтмасак иде абруен солдат егет дигән хөрмәтнең. Әйе, амин, шулай булсын. Илмир апа, менә бу урында без әйдәгез сезнең белән мәхәббәт темасына да кирип китәк әле. Әйтегез әле, шагыйрәнең мәхәббәткә булган карашы еллар узу белән үзгәрәме, юкмы? Мәхәббәтне аны менә мәсәлән мин хатын-кыз буларак иргә генә дип тә карарга кирәкми, балага гына дип карарга да кирәкми торгандыр инде. Ул ничектер бер гомуми бездә бит инде хәзер мәхәббәт темасына сүз чыкса, ир белән хатын арасындагы мәхәббәт кенә күз алдына килеп баса күпчелек очракта. Ләкин мәхәббәт ул менә бу әле укыган шигырьдә ул бит инде минем оныгыма мәхәббәт. Аның тормышы өчен кан калтырап тору. Мәхәббәт ул киң, бик күп төрле, бик киң итеп карарга кирәктер аны, мөгаен. Булай, мәсәлән, үземнең иремә Фаил Шафигуллин инде ул вафат булды бит, бик яшьли. Аңа язылган шигырьләр минем искиткеч күп. Алар югары бәядә алдылар. Чөнки алар чын-чынлап йөрәктән чыккан әрнү белән, югалту газабы белән чыкканнар да бик күп аның. Менә шушы урында Фаилгә багышланган бер шигыремне укыйм хәзер. Бу шигырьдә аның әсәрләренең исемнәре телгә алына. Бүгенемә калган икән әчесе сагышларның, колагымда шавы тора син сөйгән арышларның. Тургайларың кайтты үксеп яшьлегең тугайына. Аргамакларың җилдерә искән җил уңайына. Очты китте хыялларым, очтылар шиксезлеккә, кубарылып сызлый күңел юрама көчсезлеккә. Бер йолдызларга кагылып, бер җиргә егыламын. Нахак телләр күзгә карап җаныма орындылар. Үткәннәргә хәер дуга, киләчәккә мең савап. Без сөйгәнчә сөя белеп, яшәсен берсе кабат. Гашыйк диңгезче егетнең дулкында раннары, килсен иде дә кайгылар дулатып урамнарны, үтеп китсен иде алар, гүяки язда тулаган сыерчык бураннары, сыерчык бураннары. Әфәрин, Илмир апа, шул рәхәтләнеп, ләззәтләнеп тыңлап утырам шигырьләрегез үзегез шикелле йомшак, ягымлы, хәтта күзгә яшьләр килеп китә менә аларны тыңлаганда. Рәхмәт. Шушы урында, Илмир апа, сезнең шигырьләрегезгә язылган җырлар бик күбәйме? Ләкин бу урында без сезнең белән әйдәгез бик матур шундый җырларның берсен тыңлап китик әле. Ул елмайган иреннәр үпсеннәр дип атала. Хәния Фәрхи башкаруында иде. Аны да хөрмәтләп искә алуыбыз булыр. Шулай ук тамашачыларыбыз да әлеге җырны тыңлап рәхәтләнеп ял итерләр. Ярар. Илмир апа, сезнең иҗатыгызда сугыш темасы да бик тирәнтен яктыртыла торган темаларның берсе бит, әйме? Сез
мына үзегезнең әтиегез сугышта катнашкан кеше буларак та гомумән тынычлыкның, иректә ничек яшәүнең тәмен белгән хатын-кыз буларак та мөрәҗәгать итә торгансыздыр. Шулай да сезне иң тетрәндерә торганы менә бу темада, сугыш темасында күңелегезне иң борчый торганы нәрсә? Иң борчый торганы һаман кабынып тору инде, билгеле, шул әле тегендә, әле монда шул сугыш уты кабынып тору, билгеле, һәрбер хатын-кыз өчен авыр әйбер ул. Менә ул Чечня вакытларында минем бик күп шигырьләр язылды. Афган вакытында язылган шигырьләр бар. Менә бу бит инде хатын-кыз тудырган балаңның, әнә әле укып киткән шигырьдә бит инде тудырган өрлектәй егетеңнең әрәм булуы, бу башка сыймый торган хәл. Аннан соң һаман шул тәрбиядән, тамырдан килә торгандыр инде безнең әткәй. Ул 3 ир бала, өчесе дә алар сугышка киткәннәр, бер әткәй исән кайткан безнең. Әткәй сөйли торган иде инде, кәфенлекне муенга чорнап йөргән чаклар күп булды дип сөйли торган иде. Һәм мин шушы аларның сугышкан урыннарын үз күзләрем белән күргән кеше. Чөнки әткәйгә чакырулар килә, менә шул очрашулар, кайда сугышканнар, кайда нинди шәһәрләрне, өлкәләрнән дә азат иткәннәр, Украинага китте. Минем өлешемә, башка балалар да бар да аның белән. Минем өлешемә Украина туры килде. Липецкий районы, Валово авылында бер кичкенә генә йорт булган ул вакытта, сугыш вакытында, шунда фашистлар 56 кешесен бикләп, тәрәзәләрен кадаклап, анда автоматлы солдатлар бастырып, менә яндырганнар, күкрәк баласы да булган. Шунда тире шахид сөйләгән иде безнең алда. Менә шул вакытта туган шигырьне укыйм хәзер. Дала уртасында мәңгелек ут дип атала. Әтиемнең сугыш истәлегеннән шул әйтеп киттем инде, Липецкий өлкәсе, Валово районына шул кичкенә генә йортка 56 кешене кертеп тиреләй яндырганнар. Ут кабынган дала уртасында ут яна. 41дән калган ялкын бит бу, җиләнмичә калган зур яра. Ут алмаган ярсу йөрәктер бу, яшь ананың шашкын хисләре, болыт кебек куе чәчләренә, нәркисләрдә калган исләре. Болыт кебек куе чәчләренә, төреп газиз күкрәк баласын, ут эченә керде япь-яшь ана, белеп керде дөрләп янасын. Өмет тулы томрап торган күзләр әсәренеп аңа йылышты. Әше төттен кисте карашларны, әше төттен булды сулышны. Ими бирде ана сабыйына. Әз булса да сихат булмасмы? Өмет тулы күзен тагын бер кат ачып йоммасмы? Соңгы көчен җыеп кысып кошты, үпте шашып яшь ана. Күкрәк сөте тамды туган җиргә. Күзен ача алмады яшь бала. Чәчләренә сарган ялкын белән төреп газиз күкрәк баласын туган җиргә чүкте ана. Билде күле җирдә каласын. Билеп янды сабый җаны өчен вандаллардан ил үч аласын. Туган җиргә тамган изге сөтнең нәркисләрдә төсе каласын. Дала уртасында ялкын дөрли, дала уртасында ут яна. 41дән калган ялкын бит бу, җиләнмичә калган зур яра. Искиткеч шигырь. Фильмдагы кадрлар кебек бар нәрсә күз алдыннан уза менә бу шигырьне тыңлаганда. Бүтән безгә андый кайгылы, андый вәхши көннәрне күрергә язмасын. Илдә көннәрдә тынычлык булсын. Иде дигән теләк белән Эльмира апа, бүгенге әңгәмәбезне төгәллибез. Безнең тапшыруыбызга килгәнегез өчен, шушы матур шигырьләрегезне безнең милләттәшләребез, тамашачыларыбыз өчен укыганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Киләсе көннәрдә дә саулык, иҗади уңышлар теләп калабыз. Бәхеттә, шатлыкта күрешергә язсын. Амин. Инде менә безне бит инде бөтен дөньядагы татарлар карый. Минем нәкъ шундый бер шигырем бар. Чөнки бу Свердловда булды. Бу хәл шундый очрашу булды безнең. Бик теләп килгәннәр иде алар безнең янга, без 3 язучы барган идек. Менә шул вакытта аларның сораулар бирә-бирә безне
үзләренең яннарына җибәрмәскә тырышып, туган телнең моңын ишетергә теләп, тагын сөйләгез әле, тагын укыгыз әле дип, шул кадәр нәүмиз булып тыңлаганнары күз алдымда. Хәзердә шул вакытта язылган бер шигырьне укысым килә. Алайса тапшыруны нәкъ менә шул шигырь белән тәмамлыйбыз. Әйдәгез, рәхим итегез. Әйдәгез. Илдән читтә күрдем сине, күзләреңдә кайнар яшең, туган якка кайтыр идем. Үтте инде дисең яшем. Ай кыйынла чит җирләрдә килмешәк күк көн күрүләр, атаң бабаң турысында төрле яман сүз йөрүләр. Ышандырыр өчен генә татарларның кемлегенә баш күтәрми, эшли бөтен гомер үтте менә. Үтте менә яшь чакларым, нык чакларым калды артта. Инде тәмам üşәннәгәч, ник кирәк мин туган якка? Шулай уйлыйм, туган кайым, кайтасым бик килә дә бит. Бар көчемне читкә биргәч, ил өченгә хәзер мин чит. Телдә сүзе, күздә яше якташымның. Ни хәл итим? Ул кан елап калган җирдән ничек шатлык төяп китим? Соң түгел кайт. Җир өстеннән, җир астыннан табылмас юл. Читтә солтан булганчы соң, үз илеңдә бер олтан бул. Бик зур рәхмәт, Илмира апа. Безнең милләттәшләребез һәр вакытта да Казанны үзләренең кыбласы итеп карый, һәм без аларны һәр вакытта да яратабыз, көтәбез. Шуңа күрә без һәр вакыт бердәм, без һәр вакыт тату дус халык. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта яраткан шагыйрәбез Илмира апа Шәрифуллина иде. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Бүген әңгәмәне Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр.